бар җиһан. Күктә йолдызлар балкый, ямьләндереп дөньяны. Düşünme bu. Kimsin? Jin mi? Eller ürek mi? Erdәшетләнмә, егет. Мин карак угры түгел. Юл да кисмә. Бүләк баланың яктылыкка күмә. Монда килгән балаларның күңелләрен күрә. Мин сине күргәч, сатлыгымнан үтерәм. Яхшы, күрәм. Сине тыңлыймын. Синең белән бергәләп уйныймын. Көчле син батыр. Ачуланса җиһанны кузгатыр. Бик иркенләп иссә җир йөзендә, котырып болгатыр диңгезендә. Иркеле син, әйдә, ис. Сиңа баш юк, Худайдан башка хиш. Син кем тагын? Курыкма, балам. Мин дөньяга җиңеллек, рәхәтлек, сонмилек, саулык алып килүче, көчле куәт иясе. Син миңа нигә кирәксең?
Бүләк аланында, агач арасында икебез куышлы уйнарбыз. Чәчләрне тузгытырмын, кояштан саклармын. Әйдә киттек, әйдә улым. Тута алмыйсың, тута алмыйсың, тута алмыйсың. Ей туған жер, ей матур жер, кіндік қаным тамған жер, атам анам ғұмыр еткен, бабамнардан қалған жер. Туқта, мин тауған қоя электем. Татарстан Республикасының төрле төбәкләреннән җыелган балаларны ял иттерүче җир ана мин. Минем дә сезнең белән буласы килә. Әйдә, кил балам, бергәләп ял итәрбез. Йомшак су, йөгерек су, син терекелек шығанағы. Су буйында су шәкштрәтеп уйный балалар, су буйларын яңгыратып, жырлыйлар алар. Әйдә, йомшак күрде мине, уйныйк бергә. Мин су анасы, кызу көннәрдә, бүләк аланында су сибешле уйнарбыз. Кал, безнең янда кал, бергәләп уйнарбыз.
иде аңа ак болот. Каршысында балкып таң күкрәде, нур атылды аңа ут булып. Кар сулары аның битен юда, ул агарды, ләкин тормады. Бер вакытны ташны кеше күрде, ике батыр шунда очрашты. Хәерле кич, балалар, әйдаманнар, килгән кунаклар. Дус яшәргә кирәк җир йөзендә, дуслар кирәк һәрбер кешегә. Дуслык булса яшәү дә күңелле, уңай була һәрбер эшендә. Татарстан Республикасы Фән һәм мәгариф министрлыгын туган телләрен өйрәнү программасы кысаларында төбәк-ара бүләк лагерен җитәкләп, әйдәп баручы гимназиябез директоры Венера Хәмәтнасыйп кызы Хаева Хәмәтҗанова. Актаныш муниципаль район башлыгы Ленар Рафакулы Зарипов. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дилбәр Миркасыйм кызы Әнварова. Тәрбия эшләре буенча мәгариф идарәсе җитәкчесе Фирүзә Флюс кызы Гамадиевна чакырабыз. Хәерле кич, алан, балалар. Бүгінде икенче сменаны ашабыз, Аллаһка шөкер, 17 регион балалары белән. Балалар, сез монда төрле конкурслар, олимпиадалар җиңеп килгән Россиянең төрле төбәкләреннән. Сез барыгызның да сезнең тамырларыгыз татар. Сез кайларда гына яшәсәгез дә, сез үзегезнең туган телне саклап баручылар. Әйбәт яллар балалар, һәр мин сезне районыбызның башлыгы Динара Факышка бирәм. Хәерле кичләр, хәерле балалар, безнең хөрмәтле әйдәманнарыбыз, хөрмәтле бүләк лагерының эшчәннәре. Сезне Татарстанның Матур районы Актаныш районында сезне чын күңел белән сәламлыйбыз. Безнең Актаныш районында урнашкан иң матур бүләк балалар ял лагерында сәламлыйбыз. Шунда сез барыгыз да төрле төбәкләрдән килсәгез дә, сезне менә шушы бүләк аланы берләштерә, дуслаштыра. Һәм уртак фикердә булып, сез ике атна буе бергәләп шунда яшәячәксез, күңел ачачаксыз. Монда алган һәрбер күңел күтәренкелеге, бер-берегезгә булган мөнәсәбәтегез, дуслыгыгыз гомер буена үзегезнең алдыгыздан сезне әйдәп барсын. Да, не бойтесь казаться простыми, не бойтесь казаться попроще, но всегда оставайтесь людьми. Һәр вакытта да гади булып калырга тырышсагыз да, гади булсагыз да, һәр вакытта кеше булып калыгыз. Уважайте взрослых, уважайте друзей, любите свою родину, любите Россию, яратыгыз Татарстанны. Барыгызга сәламәтлек, яхшы кәефләр. У природы нет плохой погоды. Есть плохое настроение у человека. Һәрберегезгә үзегезгә булган погоданы үзегез ясагыз. Яхшы кәефләр белән мотор итеп, ял итеп, көч җыеп, яңа энергия җыеп, яңа вакыйгаларны япасыгыз. Яхшы кәефләр, сәламәтлек сезгә, сезнең әти-әниләрегезгә, туган җирегезгә, туган җиребезгә. Рәхмәт сезгә. Хәерле кичләр, кадерле балалар, хөрмәтле әйдәманнар, хөрмәтле җитәкчеләр. Без инде икенче тапкыр очрашабыз бүген, шулай бит. Яшьлек мәдәни үзәгендә очрашкан идек, хәзер менә ачу тантанасында. Кадерле балалар, сезне без бик шатбыз шушы районыбызда күрүебезгә. Яңгырлы булса да безнең табигатыбыз шундый матур, яңгыры да вакытында явып, җиле дә вакытында исә, кояшы да вакытында чыга торган районнарның берсе. Без сезне һәр вакытта да шушы районда көтеп калабыз.
Әти әниләрегезгә сөйләгез безнең районны бергәләп, апа, абыйларыгыз, кәшләрегез, сеңлекәшләрегез белән без сезне үзебезнең районда көтеп калабыз. Һәм инде бу сменада сезгә һәр вакытта да сәламәт булып, исән сау булып, акыллы булып ял итүегезне телим. Бәйрәм белән. Бүләк аланының икенче агымын ачу өчен алан җитәкчесе Резида Рифкат кызын Һәм өлкән әйдәман Салават Сагидулла улын чакыра. Игътибар алам, тигездән урапат. Төркем башлыкларына рапорт бирергә. Хөрмәтле өлкән әйдәман, беренче төркем 25 бала күләмендә ачылу тантанасына җыелды һәм әзер. Рапорт бирде төркем башлыгы Сибгатуллина Камилла. Рапорт кабул ителде, рәхмәт. Икенче төркем. Безнең исем Ошона! Безнең сүрән. Без кабызга өчкән сүнмәсен, алдагы эшебездә көч бирсен, уңышлар алып килсен. Хөрмәтле өлкән әйдәмән, икенче төркем 26 бала күләмендә ачылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапорт бирде төркем башлыгы Хайдарова Әминә. Рапорт кабул ителде, рәхмәт. Эшләр. Безнең исем Бәхет дөрүшчеләр! Безнең сүрән Без юрганны бәхеттән көзи нурган вакытлар! Хөрмәтле өлкән әйдәман, 3нче төркем 26 бала күләмендә ачылу тантанасында төзелде һәм әзер. Рапорт бирде төркем башлыгы Жолдасов Тимур. Рапорт кабул ителде, рәхмәт. 4нче төркем. Безнең исем Новаторлар! Безнең сүрән! Без новаторлар дуслар! Бүләктәге йолдызлар! Гел алга без барабыз, уңышка омтылабыз! Хөрмәтле өлкән әйдәман, 4нче төркем 24 бала күләмендә ачылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапорт бирде төркем башлыгы Хисмәтуллина Аделия. Рапорт кабул ителде, рәхмәт. Эшләр. Безнең исем Нейра Гайре! Безнең сүрән! Бәйләдә безнең кеш, мәдәм булмый беләбез! Акылларны үстерәбез, бар дөньяга акыл чәчәбез! Хөрмәтле өлкән әйдәман, 5нче төркем 29 бала күләмендә ачылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды төркем башлыгы Гафурова Алия. Рапорт кабул ителде, рәхмәт. Хөрмәтле агым җитәкчесе. Икенче агым 125 бала күләмендә ачылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапорт бирде өлкән әйдәман Хәбибуллин Салават. Рапорт кабул ителде. Хөрмәтле аланның кунаклары, балалар, менә ниһаять, ямьмәҗәйләр җитеп бүләк аланы икенче агымга үзенең капкаларын ачып сезне кабул итте. Әйе, чыннан да сез Рәсәйнең төрле төбәкләреннән килдегез, төрле гаиләләрдән килдегез, төрле халык белән килдегез, төрле ният белән килдегез. Ләкин безнең бу капкадан кергәч, безнең ниятебез бер. Без күңелле итеп, исән-имин, акыллы гына, файдалы итеп, шушы 18 көнне сезнең белән уздырырга тиеш. Иң беренче чиратта сезнең иминлек, дус булыгыз, тату булыгыз, сезнең ялыгыз күңелле булсын өчен, файдалы булсын өчен 41 хезмәткәр үзенең эшен башкара. Аларга да хөрмәт белән карасагыз иде.
Нинди генә үтенечегез булса да, безгә килеп мөрәҗәгать итсәгез иде. Матур итеп аралашыгыз, матур дус тату яшәгез. Матур хатирәләр, истәлекләр булсын сезгә. Алан 2024 ел 2нче агымны ачык дип белдерәм. Төркем җитәкчеләренә әлемне күтәрергә. Shut